Менә бу минутлар инде бүгенге секенне бик матур сәхнәдә үзебезнең укучыларыбызны күрдек. Монда инде татар халкы гына түгел, төрле телне белгән бүгенге секенне чын менә ана телендә дип минде татар телендә шундый матур спектакльне карарга туры килде. Сигез коллективның горурланып куйдым, шатланып куйдым. Безнең укыган чорларда татар телебезне, үзебезнең телне ничектер бераз гына яшереп тә тора идек, ачыктан сөйләп тә бетерә алмый идек. Аның вакыты шулай булгандыр инде. Без яшь чакта бүгенге секенне бөтен условиясы да бар. Балаларны уятырга гына кирәк. Аларны беген 10 телдә сөйләргә әйтсәң, алар бер айда 10 телдә дә сөйләргә мөмкиннәр. Бу инде безнең яшьләребезнең, укучыларыбызның, үзебезнең балаларның беген сәләтләрен күрсәтәләр. Менә карап утырдым да, горурланып, бик шатланып инде. Менә теләгем дә бар. Бүгенге секенне шуларның арасыннан бер 5-10 кеше, 10 баланы сайлап менә зур Галиәскәр Камал Тинчуринны сәхнәсенә менгезсәк тә, халык шул кадәр яратып карар иде, чөнки алар бүгенге секенне әзер менә үзебезнең артистлар кебек. Алар инде Ренат абый Таҗетдиновның да, Равил абыйны да алмаштырырлык, менә алар әзер кебек. Аларга инде әз генә ярдәм кирәк. Ярдәм инде акча ярдәме түгел, моральный. Аларга көч бирергә дә бераз аларны направление бирсәк, тәгесе безнең менә зур артистларыбызны алмаштырырлык егетләр, кызлар булып үсәләр. Мин инде монарга ышанып, бүгенге секенне караганнан соң ышандым. Менә әйләнеп кайтканда, чөнки безнең республикабыз, Республика Татарстан Республикасы, күп национальный республика инде. Үзебезнең телне, татар телен, әни телен, ана теле дип әйтсәк тә була. Әни сүзен әйтә торган, ана сүзен әйтә торган телебезне югалтмадык икән. Безнең республикабызның перспектива булыр дип ышанам. Бүгенге секенне рәхмәтем зур Зиннурзия Диешкесенәргә. Чөнки без аның белән инде берничә ел алдан башлаган идек бу нәрсәне, башлаганда ничектер авыррак та дигән. Күп кенә рус балалары да катнашты, монда чуаш та, Азәрбайҗан, грузин, әрмән егетләре дә шундый матур итеп татар телендә ул спектакльләрдә карап, үзләренең менә нацияларын тагы күтәрделәр. Алар бит инде үз телен генә түгел, менә безнең телне дә ничек яратып башкарганнарына без кызыгып куйдык. Мин бүгенге секенне телисем килә үзебезнең Татарстан Республиканың җиренә, аның туфрагына, аның халкына исәнлек, саулык теләп, алдагы секенне, чөнки бөтен безнең матурлыгыбыз да, рухи байлыгыбыз, эчке байлыгыбыз, матур итеп үзебезне телебез аркылы, тышкы кыяфәтебез, матурлыгыбыз аркылы күрсәтсәк, менә инде республиканың иң зур байлыгы дип саныйм. Алар кушылыр инде аның икмәге дә, алтыны да, нефте дә, беренче менә человеческий фактор дибез, кеше факторы инде халкыбызның матур, исән, көчле, нинди матур егетләребезне күрдек бит инде. Аларны менә күрсәтәсем килә бөтен республика гына түгел, Россия халкына менә бит безнең нинди кызыгырлык, горурланырлык укучыларыбыз, балаларыбыз, яшьләребез булачак Россиянең гражданнары күрсәтәсе килә, горурланып.